үйлену дегене бір не қадар нужа ол, бигерәк тә яшь чакта. Үйленген елны синең хәзер беренче булып бала туарга тырайым. Бала тудымы син әзерлек ни кадәр проблема бала туу белән. Аннан соң фатирыңны килисең бар. Ни кадәр проблема өстәлә. Хәзер син икеләтә эшләргә тиеш. Чөнки синең бу баланы үстергән арада хатырыңны да ошатасы бар. Аларның туганнары килә әйбәттәге. Син гомумән тормышны бару 2 тапкыр артыграк мәшәкатьләнә. Кем ярата хәзер нужа күрүне? Безнең буын чыныккан. Без эшләп кенә үскән балалар, әйме? Biz indi xotun ayırdan da qorxmadıq, aliment төлөдөн да qorxmadıq. Hozir нужа күрәсе килмәк кешенең. Шуңа күрә ул кызыгын тапкан үзенә күрә генә име. Ашарына бараның. Әнисе әтисәнең пенсия ала матур гына име. Шул җитә аларга ибет. Авыл җирендә булса бигә син авыл җире дип сорыйсың име. Авыл җирендә берәңгесе бар, ите үсеп тора шунда кирен генә елга бер тапкыр барып печән чабып кайтсаң шунда име. Фураж алсаңыз генә бара кирен генә ашарына бар. Хатын кызның мәсьәләсендә ул я Казанга барып күңел ачып кайта ул, я авылның бер пишмагында шул кияүгә чагым өчен тиккән, чыгасы килмәгән хатын кызлар була. Миңа калса бу бик зыянлы тенденция бара җәмгыятьтә безнең бай бер. Кутышкыч. Моны хөкүмәт карарлары белән коткарып булмый. Күпме генә карар чыгарсаң да ул көйләмәй инде барыбер. Аны хәт өйләнмәгән өчен алиментка куй акча түләтиме заманда бар ya бизнес дигән налог түләтү. Аларның хәзер ул налог белән дә куркытып булмый. Түли алмый ул аны. Ул кредитын да түли алмый. Шуңа күрә халык нужа күрәсе килми хәзер. Рәхәттә генә җөрис килә.